aştır kazan kalası Nura hasret güreresin tuğan adam balası Nura hasret güreresin tuğan adam balası Meker cevin kürinedir bizinin arşav kalası Meker cevin kürinedir bizinin kazan kalası Etiyeni unutmağız kuştan atmi balasın Etiyeni unutmağız kuştan atmi balasın Akkoş güller reyvula, burnu sularda bula. İsәнмесез, минем исемем Радив Кашапов. Biz bugün 100 татар җыры, 20 гасырның 100 татар җыры сайтына багышланган бер очрашу уздырабыз. Мин бу сайтны уйлап чыгаручы, минем белән команда эшләгән иде. Нәрсә әйтергә кирәк? Бу менә беренче биттә булган иде сайтның беренче шул ачылыш бите. Башта әйтергә кирәк, без ничек аны уйлап чыгардык. Мен без музыка белән шөгыльләнәбез. Минем үзем Кайнар исемле төркемдә уйныйм. Безнең бар лейбл Ями Music. Без җанлы татар музыкасы белән кызыксынабыз. Һәм әлбәттә без элек булган музыка белән дә бик каты кызыксынучы кешеләр. Без хәтта пластинкаларда төрле диджей-сетлар уйныйбыз. Бик сәйрә бер дөрес әйткәндә, кайчан менсәң кеше су буенда учак янага җылап утыра, әйме? Сен айдендересен, если кишкеляк, это когда закончится вся эта вот нудятина ваша и начнется нормальная музыка. Без бу сайтны улап чыгарган идек берничә ел элек. Аның максаты инде 100 ел дәвамында булган җырларны җыярга. Бу иншәп җырлар җыентыгы түгел. Кайбер кеше сорый миннән, бер Мәскәү татары миннән сорады, нигә анда изге ай җырлары юк, мәсәлән. Аңлаттым инде, чөнки изге ай җырлары бәлки алар шәптер инде, ләкин бу сайткалар яңа мәгълүмат өстәмиләр. Шуңа күрә алар анда юк. Мин аларны үзем яшь чакта тыңласам да. Һәм это была не моя идея, әти куйган идем. Вот. Бу җырлар аркылы менә шул 20 гасырда сөйләп була. Татар музыкасы ничек сәхнәдә барлыкка килгән, ничек ул үзгәргән, ничек үскән, нәрсәнең яңа нидер өстәмәләр булган манага, гомумән ул элеккеге татар музыкасына охшаганмы? Һәм без бу турыда бераз сөйләшәчәкбез. Һәм менә бу җырларны җыйгач инде без күп экспертлар белән сөйләштек. Анда төрле җырчылар бар, мәсәлән, безгә бик зур ярдәм ясады Идрис Газиев, Резида Ахьярова, Луиза Батыр Булгари кебек кешеләр безгә исемлекләрен төзеделәр инде. Чит илләрдә яшәүче татарлар, музыка белгечләре һәм башкалар. Шуның нәтиҗәсендә, мәсәлән, безнең анда 180 җырлы исемлек килеп чыкты. Анар без инде уйлый башладык, кайсын талып ташларга, кайсын киресенчә кертергә, нинди җырлар җитми, чөнки безнең тәдәкидә һәрбер 10 елда нидер мөһим вакыйга булган җырларны кертергә. Әлбәттә инде аңлашыла, әгәр дә мәсәлән кешегә 70 яшь, әйме, ул димәк, бәлки менә 50-40 еллардагы бу җырларны хәтта белми. Әйме, алар бик шәп булса да, шуңа күрә бик авыр эш иде. Мин бу исемлекне берничә көн дәвамында 20-гә кадәр кыскарттым. Бу тагын да авырак эш иде. Һәм мин аларны сезгә куям, төрле форматта, компьютердан да, пластинкалардан да, тәлинкәләрдән. Беренче яңгыраган җыр ул Искәндәр Галәҗев, Аяз Галәҗевнең улы, әйме, тарихчы. Ул бик Алман иле тарихы белән кызыксына инде, аның бар берничә китабы. Һәм менә ул бу җырны тапкан Алманиядә, бу беренче сугыш, дөнья сугышы вакытында әзерлеккә эләккән татар җыры. 1916 елда шулай җырлаганнар татар кешеләре. Вот, әйдәгез башлыйк башка җырлардан, башта бераз менә мондый җыр. Ay kaya ol ki bizde kaptarular bari Amma
düşmanlarda gamlar, köz kosular bari. Hamma düşmanlarda gamlar, köz kosular bari. Кем таныды bu жырны? Ну, музыканы тоған тілі жырны естіген кім біле мүсін? Бұл тоған тілім түгіл, бұл Сәлим Бабай исемлі бәйет. Сәлим Бабай турында бәйет, бик популяр болған ол бәйет уақытында. Һәм біз мына бірінші өліш ол 1910 жылдар турында, еме. Ильяс, керек болса біраз тауышына кейін, потому что мында өзімні көбірек. 1910 жылдардан сә ғомен бұла енді. Наңларға тиеш, 1552 жылда Иван Яуыз, Қазаны Яулаға шем, нәрсе барға керек. Хоннар біткен, еме, хоннар біткеш, бізде хон музыкасы жоқ. Яғни кіші мәселен теге міне хон сарында жиылышалар музыканттар хам ойнайлар. Домбыраларда, дәфләрдә, қылқубызларда, фарсыша жырлы, ғарабша жырлы, андай жыр все yok бітті алар. Жыр міне шул күн күріш музыкасына өрлейме. Үйде кіші жырлы, ишік алдында жиылғанда, іш вақытында, сабан тойларда, жиынларда сәхнә музыкасы yok. Һәм міне 19 ғасыр азағында мұнда енді театр барлыққа келе бетіндейме, біраз теге мәшетлерден тыш ұйышмалар барлыққа келе, қая кіші бара ала. Ең белгілі ұйышмалар енді яңа клуб һәм шарық клубы. Һәм кіші анда жиыла башлай, һәм алар міне музыка ойнай башлайлар сәхнәгә менеп. Білек ничек болған міне кіші отыра үйде, еме жырлыйсы келе анын нидер мәжлистә ул жырлый башлай. Сен ул жырны ишетәсең, ул бұл жыр сиңа ошый, сен отып аласың сүзләрен, көйләрен, еме анары жырлыйсың. Бұл атала инде фольклор. Хәзер демәк кеше сәхнәгә чыга да, сәхнәдән җырлый башлый. Нәрсә барлыкка килә? Беренче сәхнә йолдызлары. Алар гастрольләр була йөриләр, еме, алар турында гәҗитләр язалар. Шул ук вакытта беренче грамзапис барлыкка килә. Пластинкалар демәк. Аларның чыгаручылары ул француз фирмасы Pathé, Америка фирмасы Xenophon һәм Алмания фирмасы Граммофон. Ягъни шул кадәр зур ихтияҗ булган татар музыкасына Казанга, яисә Мәскәүгә инде татар бөтен җирдә яшәп бит килә иде шул фирмаларның эшмәкәрләре һәм безнең җырчыларны яздырдылар пластинкаларга һәм саттылар аннары. Һәм шуңа инде бәйле без белә алабыз ничек кеше ул вакытта җырлаган. Моны аңларга кирәк. Ул вакытта чыккан пластинкалар ул хәзерге заман попсасы. Вот ничек кеше хәзер бераз попсаны яратмый, шул вакыттагы попсаны да аңлап була, ничек ул вакытта яңгыраган. Әйме? Һәм мәсәлән, аның бер символы инде ул Камил Матыгый, Камил Матыгулла, Камил Матыгулла Тухватуллин, ул Тукайның Уральскида яшәгән вакытта Тукай укыган мәдрәсәдә, Матыгый мәдрәсәсендә, әйме, һәм ул Тукайның укучысы булган. Тукай гомумән монда пластинкаларны бик яратмаган, аның барышында истелеге, имеш бер тапкыр ул балган бер кунакханәгә, әйтә барысы да әйбәт кунакханәдә, ләкин нидер нәрсә шиный, каты шиный, теге күселәр кебек, тышканнар күселәр. Мин башта уйлаган идем, минем танышым Камил Матыгулла гастрольләргә килгән һәм күрше бүлмәдә тавышын тикшерә дип. Ләкин чынлап әйткәндә, чынлап та күселәр шиный икән. Чөнки ул вакытта теге яздыру сыйфаты бик начар булган. Һәм менә бер җырны тыңлыйбыз шул вакыттан, ул сакланган француз фондларында, Татарстанда фондлардан беренче алып булмый. Без француз фондларына барабыз нигәдер. Бу пар ат җыры. Тиктіріп бар ат қазанға доктори кеттім қарап. Çaptıra atlarını köşer sokalap da tartkalap. İşidi şatlık bilen naran çeçep ay yaltırı. İskan akıran jil bilen yaprak ağaçlar kaldırı. Her taraftan oy miňa dik allani jarly oky. Närseden der göz elengen hem tamam baskan yoky. Näsem işte bula, birinçiden par atında 4 ritmi yok munda. Tan taran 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 taran. Hazırga vaqtda, emi. Ol ana iskişe jırlay.
бәйетләрдә ничек җырлыйлар. Бар шундый безнең гарәпләрдән килгәндә арус исемле бер русча әйтәләр. Арус, арусное пение, әйме озын ишекләр, кыска ишекләр, ягъни мәсәлән сез бәйетләрне җырлаганда менә шул әбергә киләсе инде. Аннары ноталарда язалар инде анда. Беренче такт 3-4, икенче такт 7-4, өченче такт 5-4. Чөнки теге ничектер теге сулыш күпмегә җитә. Шулай җырлана ул. Һәм менә Камил Мөтүгулла ул традицияны белеп инде парадны шулай җырлаган. Шуны әйтергә кирәк инде. Һәм монда күр булайым, монда мәсәлән бернинди баяннар юк әле. Монда пианино бар, чөнки пианино ул зауыклы урыс инструменты. Без әлбәттә урыс мәдәниятенә карыйбыз ул вакытта. Ул пластинкада бар иде, хәтта менә Украина җырлары, яһуд җырлары татарчага тәрҗемә ителгән. Хәзерге вакытта кебек инде, һәм алар менә яңгыр иде, һәм бик популяр булган. Менә шул Сәлим бабайны тыңлагач, әйдәгез туган телне тыңлап карыйк. Бер өлешен, туган тел 1909 елда язылган шигырь, ул Тукайның балалар өчен иҗат ителгән җыентыкка керә. Так, гафу итегез, әйдәгез көтеп торыйк. Булдымы, эшегез? Димәк, ул балалар өчен язылган шигырь дип кабул итәм мин аны. Гомумән шундый бик кызык җыентык, анда без барыбыз белгән шул шигырьләр инде. Әйме? Һәм аннары яшьләрне шул кадәр яраткан, һәм аны җырлый башлаганнар инде. Элек, мәсәлән, гомумән җырлар җыентыгында булган иде ноталар, язалар иде мәсәлән, менә мондый шигырь, һәм менә Тукай язганча милли моңнарны зиләлү көенә җырлагыз имеш. Әйме? Бар инде бер теге стандартлар, һәм менә яшьләр әйттеләр иде, менә бар шундый Сәлим бабай исемле көй, аны шуңа салыйк та инде, яңгырасын мондый. Тахир Якуб җырлый. Туган тел, иматур тел, әткәмән кәмнең теле, дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Дөньяда ярдәмең белән синең кечкенәдән аңлашылган шатлыгым, кайгым минем. Кечкенәдән аңлашылган шатлыгым, кайгым минем. Җыр тамам. Үзегез беләсез нигә, 4нче куплетта аның тыелган иде. Мәсәлән, бер таныш минем фин татарлар сөйли иде, алар горурланып, менә 4 куплетны җырлый иде, һәм Татарстаннан килүче артистлар аны шул фин татарлардан беренче тапкыр ишеткәннәр иде. Ишек инде гаҗәеп бар икән 4нче куплетта. Мин менә сөйләгәндә бик язасы килә шундый мәкалә, гомумән кайчан туган тел менә кергән безнең күрешкән чыккан җырлый башладылар, гимн рәвешендә, Гөлзада апай әйтә инде, марш итеп җырларга кирәк. Мин бераз белмим. Мин акыл кылып тормыйм, мин чөнки мин шул кабул итәм, менә әти белән бала арасындагы җыр кебек син әйтәсең, менә улым, кызым, менә безнең туган телебез дип инде. Салават, син күчер, пожалуйста, икенче слайдка инде хәзер. Слайдны күчереп буламы инде? Җәмәгать, анда кемдер бармы вообще? Ильяс Маратович, Салават Маратович. Тырышалар. Күренә эшләре. Икенче рәсемне күрсәтегез инде инде. Юк, бусын түгел. Бу беренчесе, икенчесен. Менә шул. Бу димәк нәрсә бу? Бу булак. 1920 еллар. Димәк инкыйлаб була. Инкыйлабтан сынайса барлыкка килә. Беренчедән,
Әйтергә кирәк, гомер буе татар музыка, татар театры белән берлеккә барган һәм сәйер труппасының үзенең ансамбле булган. Ул ансамбльдә Сарих Сайдаш уйнаган, Мансур Музафаровлар, Фәйзи Бикининнар һәм башкалар инде. Мәсәлән, кемне истәлегендә Сарих Сайдашев инде менә шул вакытта ук әйтә иде. Әйдәгез бер үк мелодияны уйнамык. Мисырлар, гарәпләр кебек, әймәт төрле музыканы уйныйк, полифония булсын, Европада кебек. Ул тырышкан вакытта инде менә шул оркестр, Европа оркестрының традициясенә иярергә. Шул вакытта менә татар музыка үзгәрә башлаган бит, әйме инде. Лек нәрсә ул татар музыкасы? Ул менә төркиләр музыкасы, ул мөселманнар музыкасы. Анда мәсәлән бар инде бер мелодия, аңа бөтен инструментлар кушылып җырлыйлар. Анда кеше сәхнәгә менеп җырламый бит инде. Кеше димәк сәхнәгә менгәч, ул бөтенләй башка әйбер. Менә мин сезгә хәзер өйдә сөйләшәм бу лекциядә, исем микрофон белән торам. Башка әйберләр. Бу беренче үзгәреш. Икенче үзгәреш менә 20нчы елларда керә шундый җырлар, маршлар. Чөнки яңа шундый чор, әйме шундый тәвәккәллек бар. Менә без барысында йөреп чыгабыз. Һәм чыга башлый маршлар. Анда колхозчылар маршы, дурдарниклар маршы, Фаб завком маршы дигән җырлар бар, аны берсен дә беркем дә белми хәзер. Истә калмаганнар, ләкин вакытта менә кеше язган. Тагын бер әйбер инде 22нчы елда төрле труппалар нигезендә татар дәүләт драма театры барга килә. Һәм аның беренче шул анда эшләүче композитор Сарих Сайдаш. Сарих Сайдаш әйтергә кирәк, беренче эшләрендә ул үз җырларын язмаган. Башта төрле татар җырларын берләштереп, нәрсәләрендә обработкалар ясап, әйме, ягъни менә шул оркестр хәнен кертеп, аларны сәхнәгә чыгарган. Аннары гына әкрен генә үз музыкасын яза башлаган. Татар милли музыка нигезендә. Тагын бер әйбер 23нчы елда хәзерге Жуковский урамында урнашкан менә Казан музыка училищесы ачыла. Менә трансляцияны барган Илнар Фатихов шунда укыды элек. Димәк, башына шул югары белем бирү татарларга. Ягъни югары белем нинди бирү? Европача белем бирү, әйме? Ягъни менә симфониялар, сонаталар, сюитлар, полифония һәм башка әйберләр, менә бу әйберләр музыкага килә, татар музыкасына. Алар элек хас булмаган татар музыкасына. Шуңа әйтеп аңлатырга кирәк. Мәсәлән, без алабыз аккорд. Аккорд нәрсә? Ул берничә нота, әйме, бер юлы яңгырый. Әйме, мәсәлән, до, ми, соль, до мажор аккорды. Ул пентатоникага керә. Мәсәлән, анар без алсак ре мажорны, ул инде керми. Димәк, башка барлыкка килә дисгармония, һәм мәсәлән Сарих Сайдашев кебек кешеләргә шундый зур аларның астында проблема басты инде. Ничек менә бу Европа музыкасын берләштерергә татар музыкасы белән. Ничектер аны шундый компромисслар ясап, алар берләштеләр. Һәм хәзерге без белгән татар музыка, ул шул музыка. Әйме, без мәсәлән тыңласак 19нчы елларда, 19нчы гасырда язылган көйләрне, алар безнең өчен халыкта бераз сәер дип яңгырый. Тагын бер әйбер 27нчы елда Казанда радио эшли башлый. Аның вышкасы, менә сез 3нче чыгатып теге Куперны узасын компрессор янында, анда вышка тора. Әйме, ул менә шул беренче татар радиосы вышкасы. Димәк, Казанда радио эшли башлый. Ул хәзерге вакытта менә онлайн трансляция кебек. Ягъни килә, мәсәлән, Фәрида Кудашева яисә кемдер анда җырчы, радиога, эфирга һәм җырлый башлый пианинога. Яздыру юк. Һәм кеше белә, сәгать белмим анда. 8дәме инде, теге бөтен эшләр беткәч, син утырасың радио янына, һәм сиңа онлайн эфирдан Фәрида Кудашева җырлый. Димәк, беренче йолдызлар барырга килә. Элек сез аны күрә алдыгыз, теге кеше кайда килсә, концертка, әйме, хәзер инде кеше радиода ишетә башлый. Димәк, менә шул татар эстрада йолдызлары барлыкка килә. Кемне кеше, гади тамашачы ишетә. Һәм беренче җырны без куеп карабыз. Беренче җыр Каз канаты. Так, хәзер.
алдына китерегез. 1920 ел гражданлык сугышы бара, ачлык бара, һәм менә бу җыр популяр. Чөнки ул вакытта 1920 елларда инде Сарис Сайдашев бу җырны керткән иде Сүнгән йолдызлар пьесасына. Кәрим Тинчурин язган пьесаның спектаклендә ул хәзердә мәсәлән Тинчурин театрында, Камал театры барганда, аның төп темасы ул каз канаты. Кем белән аерылуы, кеше 20 еллардан әсә, димәк, беренче бөтен дөнья сугышы булды, гражданлык сугышы булган иде. Без менә бу сөйгән ярын ят була, димәк, чынлап та кешенең сөйгәннәре сугышка киткән һәм бәлки кайтмаган. Ул не метафизик җыр түгел, әйме, кеше җырлый икән, ул чынлап әйткәндә менә үз сөйгән яры турында җырлый. Мин тулысынча куймыйм аларны. Чөнки кирәк булса, без аны элербез. Версияларын бар, алар барысы да. Берсен куйсаң, анда лекция 3 сәгатькә сузылыр. Беренче мин армын, белмим. Икенче җыры ул Кымбураны. Кымбураны ул элекке версиясе түгел, аны Вафира Гыззатуллина җырлаган версиясе. Минем ихтиярым булса, мин бөтен лекцияны Вафира Гыззатуллинага багышлар идем. Минем яраткан җырчым, чөнки ул. Әйме, минем йортым шул Татарстан җиде каршында урнашкан. Чиктер ул миңа гел һәрвакыт узганда ничектер күңелгә шундый шомлык баса. Һәм әлбәттә менә Кымбуран ул 20 елларда барлыкка килгән җыр, хәтта 1920 елларда менә шул Кымбуран Оренбургның урамы, Җәүдәт Фәзи ның бар шундый китабы, чиктелайлы Милләт җәүһәрләреме. Халык җәүһәрләре, анда төрле җырлар турында дир истәлекләр язамы, бик кызык китап ул. Менә кызганычки аның теге яңа версиялары юк. Китапханада бар ул, мен ачтым, анда вот һәрбер җыр турында яңалык беләсез янда. Һәм әйтә иде, менә аны имеш солдатлар гражданлык сугышында җырлап йөргән, әйме? Кымбураны, Оренбургның бураны. Ул әйтә имеш, бу җырның нигезе ул Закирҗан бәйте, шундый бар имеш, приказчик Закирҗанга багышланган бәйт булган. Һәм 90-нчы елларда аны җырлаган инде Вафира Гыззатуллина. Вафира Гыззатуллина башка кешеләр кебек инде ул азатлык майданына чыккан, бирек майданына чыккан. Һәм ул Кымбуранын шундый шул вакыттагы җырның җыры дип кабул иткән, әйме? Һәм кеше әйтә, кешеләр сөйләр инде бик әйбәт кабул иткәннәр инде. Сез кайберегез яхшырак беләдер әйберне. Барган чакта өйдә ятып буламы? Өйдә көрәш барган чакта өйдә ятып буламы? Кымбураны туздырабыз, даулы еллар узабыз. Кымбураны туздырабыз, даулы еллар узабыз. Узабыз, узабыз, матур юллар сузабыз. Узабыз, узабыз, матур юллар сузабыз. Кымбураны басыладыр, давыл тыргач кич булгач. Без давылдан курыкмыйбыз, без давыл булгач. Ягъни 20 елда бу җыр яңгыраңда никти мәгънә кеше бирә, әйме? Өсти
һәм менә 90-нчы елларда. Бер укай, бер кебек, әйме. 30-нчы елларга күчик, киләсе слайд. Салават йоклама. Ага. Бу нәрсә нинди бина бу? Кем белә? Ну, Русчада Татваринок, ул меховщиковлар, мехчылар яшәүче общага, тулай торак йорты. Хәзерге тагы урнашкан инде Татарстан 5, әйме менә аста хәзер Түбәтәй кафесы. Әйе. Бу димәк аны 30-нчы елларда төзиләр. Бу урында элек булган евангелистовлар, Друти евангелистовская ширкәве. Татарлар Казанда иң зур булган ширкәүләрнең берсе инде. Аны урында менә шундый тулай торак төзеделәр. Күрәсез, әйме элек Татарстан урамы шундый зур гына бер урам булмаган, анда 6 полосада кеше йөрмәгән машинада, анда булган уртада бульвар, трамвайлар йөргән. 30-нчы елларда нәрсә барлыкка килә? Беренчедән, 34-нчы елда Мәскәүдә консерватория каршында яшьләр опера студиясе ачыла, әйме? Ягъни шуны әйтергә кирәк, без бөтенебез яраткан күп җырчылар, алар Казанда түгел, алар Мәскәүдә укыганнар, белем алганнар, һәм алар гомумән менә Мәскәү җырчылар. Анда хәтта тизелә аларның акцентларыннан. Менә шул вакытта инде кеше мәсәлән җырлый башлый бераз милличә, әйме теге Галиев әйтүенчә инде авызны бик артык ачмыйча, әйме икенче якта менә шул опера тәҗрибәсе үстигән. Һәм менә без димәк хәзерге консерватория ректоры Вадим Дулаталиев әйткән иде, татарларда гына шундай бер булган, бездә татар эстрадасы җырларын бик зауыклы җырчылар башкарган, әйме операда укыган. Сез бит рус эстрадасы белмисез, анда андый очракларны, әйме, анда кеше операда җырлый, мәсәлән, арияларны. Аннары менә эстрадада гади гына җырларны башкара. Димәк, шундый бик зур дәрәҗәле җырчылар булган. Ләкин шунда уганларга кирәк, әлбәттә, менә монда тагын да шул рус мәдәнияте, Европа мәдәнияте бик көчле. Аның беренче символы бар, беренче әлбәттә ул Назип Җиһанов. Нәҗип абый инде ул студент булган чакта инде аңа хөкүмәт әйткән опера язарга кирәк. Шундый сиңа заказ. Һәм ул яза башлады. 39-нчы елда Качкан операсы чыккан иде. Аннары инде ул консерваторияның сәнгать җитәкчесе, республиканың композитор берлеге рәисе, консерватория ректоры була, әйме шундый ул менә совет татар музыкасының символы. Әйтергә кирәк. 30-нчы елда ачыла безнең татар филармониясы, дәүләт филармониясе, хәзер вакытта утыра Павлюхин урамында. Һәм без күп бергән җырчылар шул филармониядә эшлиләр. Ставкага, ләкин алар эштә урнашкан, әйме аларның хезмәт хакы бар, аларның музыкантлары бар, шул ук ставкага эшли торган, димәк, алар менә оркестрлар белән бергә, музыкантлар белән бергә җанлы музыка уйныйлар. Аның теге кайгысы юк, кайны акча алырга, әйме, теге кеше килерме, килмәсме, теге урын юк репетиция ясарга. Ну, чөнки хәзергә татар эстрадасы артистлары шулай әйтәләр инде, әйме. Нигә мин җырлы музыканы уйнамыйм? Ну, Радиф, ну, бит музыкантлар кирәк, репетиция ясарга кирәк, һәрберсенә акча түләргә кирәк. Ничек менә вот флешканы тыктың да инде җырлыйсың. Хәтта микрофон начар эшли бит инде. Плюс белән җырлыйбыз, чөнки сыйфаты начар. Мен әйтәм, элек кеше вообще микрофонсыз җырлаган иде, ничектер менә ничек килеп чыккан иде. Һәм шул вакытта менә Татарстанда җыр фольклоры белән системалы эш башлана. Ягъни ул җырлар язылдырыла, әйме нотага күчерелә башлый, бик каты итеп. Ләкин шуны әйтергә кирәк, дини җырлар, менә мөнәҗәтләр, башка әйберләр алар яздырылмый. Чөнки кеше курка инде. 30-нчы елларда инде сез беләсез, менә мәчетләр җимерелә башлый, ширкәүләр сүтелә башлый инде, дингә каршы каты сугыш башлана. Минем бар бер дустым, Удмурт егете, ул Паша Александров, ул кайсы яктан инде ул кайда Татарстанның көньягыннан, ул әйтә иде, хәтта мин менә килгән идем картларга, әйтәләр, мин аларга әйтә идем, бераз инде бер дини җыр җырлагыз, менә җырлагыз, ул әйтә, мин куркам. Абый хәзер ярый бит инде, хәзер 2000нче еллар юк, мин куркам, теге ярамый инде җырларга. Безгә әйткәннәр иде. Димәк, менә мондый җырлар алар юкка чыга бара. Әйме, сез аңлыйсыз, әлбәттә, мөселманлык коды, яисә ниндидер гореф-гадәтләр һәм башкалар, ул татар миллилеге белән береккән әйберләр, әйме. Һәм шуны әйтергә кирәк, әгәр дә без хәзер әйтәбез, теге инде чын татарлар бармы, чын татарлар юкмы? Әлбәттә, инде ул башка татарлар. Русларда шундый хәбәр, хәзерге руслар, алар православ түгел бит инде, шуны бик шундый тик һәр атнасын ширкәүгә эшләр һәм башкалар. Бездә шундый ук татарлар бераз динсез. Безнең дингә карашыбыз бөтенләй башка. Бер-ике җырны мин куям, мисал итеп 30-нчы елларның җырлары. Беренче җырның исеме Комсомолка Гөлсара.
Анын сүздөрүн Ахмат Ирекей жазган, Жевдет Фазик күйі. Ул шундай бик дәртле жер инде. Мен таттым интернетта, татарлар аккаунтларында түгел, андыр бер коммунистларны яклаучы егет. Ул язды, менә шын комсомол жыры. Менә шундай ул жыр. Лирик жыр шундай. Шоме бик ошады ул, теге башка жырларга охшамаган кебек. Мына жырлый Асия Измайлова. Асия Измайлова Семберден. Шулай ук ул менә опера театрында жырлаган инде, аны Регитистава татар драма студиясында укыган, Мәскәү консерваториясында укыта иде ул. Аманнар ул Мәскәүдә яшәүче татар иде инде. Aktı sular, çiçeklendi kin dala. Dik dalada yırak kaldı. Kürşe kızı, yarlı kızı. Komsomolka, Gülsara. Икенче жыр ул атала лирик жыр. Анын авторы шулай Ахмат Ирекей. Кимдир айткан, кайчан теге халык жырларынын яисә нидер бер инде совет заманында бик яратылмаган шагыйрьләр урынына шул Ахмат Ирекей тагылар иде бар җиргә. Шуңа күрә кайвакта син уйлыйсың, татар җырын барысын да Ахмат Ирекей язган дип. Кийин язган Фәрит Яруллин. Фәрит Яруллин гомумән ул аның иң билгеле инде әсәре ул Шүрәле балеты, эме билгеле ки ул аны күрмәгән үзе. Ул сугышта халап булган, ул беренче татар балеты Шүрәле балеты. Ләкин ул бераз җырларда язган, аның кайберләре Пушкин шигырьләренә романслар мәсәлән, аның бар шундый бер җыры Партизанка. Ләкин мин арын бик тыңлап бардым да, ничектер күңелгә ятмадылар алар. Барын шундый җыры лирик җыр дип атала инде. Лирик җыр, һәм ул шулайрак яңгырый, шундый мультфильмнарда кебек. Симонда күрәсездер, деме? Мөнира Булатова ул шулай ук опера студенты укыган кеше. Аның турында китап бар. Бу китапханада бар аның истәлекләре, бик шундый калын китап, бик ошый миңа, анда чөнки анда җырларның даталары язылган. Бик авыр эш, гомумән җырның язылуы гатын билгеләргә бер кем кызыктыгы бит инде кеше әйтә. Менә безнең яраткан җырыбыз кайчан язылган? Мен белмим кайчан чыккан, ул кайчандыр дим. Вакытта син аңлыйсың, мәсәлән, син бик борынгы дип санаган җырлар, алар 50нче еллардагы барлыкка килгән. Халык җырлары булса да. Ләкин аннары ул дөрес сөйләшәбез. Димәк, Мөнирә Булатова мәсәлән, аны истәлеге, аның беренче сольный концертын Муса Җәлил алып барган 40нчы елда. Әмма һаман менә шул Муса Җәлил шигырьләренә күп җырлары бар. Һәм күренә инде Мөнирә Булатова бер яктан ул халыкчан җырлаучы, икенче ел опера җырлаучы, әмма теге күкрәк белән менә шул манерасы сизелә. Киләчәк слайдка күчик. 40нчы елларга. Бу нәрсә бу? Бу Ирек мәйданы.
бу 40-нчы еллар сугыштан соң булган еллар инде. Сугыш онда бер вакыт килә. Беренчедән Казанга күп кеше күчә бит инде, Иватку акцияга, монда төрле трофейный фильмнар һәм башка әйберләр, һәм тагын бик мөһим вакыйга 41-нче елда татар халык җырлары исемле җыентык чыга. Анна Виноградов, Ключарев, Садри дигән кешеләр төзү инде, Ключарев редактор була. Ул китапка 145 җыр җыела, һәм ул шундый хәзер вакытта да бик кызык булган җыентык татар халык җырлары. Һәм тагын бер мөһим әйбер 47-нче елга Казанга Олег Лунстрем оркестры күчә. Олег Лунстремның оркестры ул Кытайда идек булган, әйме һәм армында алар ничектер урын табарга килделәр, бик күп кыенлыклар очрыйлар, рестораннарда уйныйлар, укырга керәләр алар консерваторияга. Һәм менә димәк, ул вакытта Казан менә шул джазга бераз таба борыла башлый. Димәк, хәзерге вакытта Казанның шул джаз традицияләре бар һәм татарларга да аның тәэсире бар. Һичшиксез, һәм бу Аллага шөкер үзгәрә җиле белән генә тишекликләнми. Һәм татар музыкасы шулай үзгәрә башлый. Әйме, мәсәлән, Әдрәт диңгез исемле җыр менә шул вакытта языла. Мен тарихында сөйләрмен. Яисә мәсәлән Бурмалы су бар җыры, Бурмалы су, ул аны теге бераз тыңлый башласан, ул һичшиксез теге руслар хорларына ишарә кебек, әйме, шуңгында хор яңгырый. Сүзләрен алып ташласак, ул мен шундый рус җыры дип яңгырый инде. Димәк, ул вакытта менә шундый тәэсирдә булган. Ул вакытта Рашид Вахаповның Казандагы гастрольләре шундый теге карьерасы башлана, әйме, ул менә Асадуллаев йортында җырлаган иделек. Аннары ул Казан филармониясына күчәде, һәм менә монда җырлар яздыра башлый. Мин сезгә ике җырны куясым килә. Беренче ул Су буйлап. Тахир Якупов җырлый. Так. Тахир Якуповның язмышы бәлки билгеле инде, кайвакта кеше әйтә, ул Ильяс яны бик каты сүндермә, ул мин белмим, кеше яртысын ишетәме, юкмы. Инде ул үзен гомер озагында инде корт булганда әйтәләр инде теге сименкеләр саткан, әймендер папирослар монда бик авыр ишкән имеш инде әйтәләр инде. Ләкин менә моны тыңлаганда, ничектер менә теге мен говорит, аңлатам, халык җырларын ничек кеше җырлый. Ул бер яктан теге бик оста җырлый, ләкин теге бик артык оста кебек түгел, теге син күршең кебек. Син күршең килде дә, теге бер иптәшең әйтә, менә җырлап ала дисең, әйме. Сиңа ошый ул теге бер зур теге даһи артист кебек, син танышың кебек. Һәм Тахир Якупов шулай җырлый. Монда нигә мин бу җырны кертем? Ничек элек халык җырлары таралган инде. Бар инде шундый баянчы Ракыя Ибраһимова. Аның турында бик шундый хикәяләр күп инде. Мәсәлән, Ракыя Ибраһимова бара гастрольләргә, пароходта бара инде ул, һәм иштә ниндидер бер кыз җыр җырлый. Бәлки ул менә шулай ук сугышта егетне югалткан инде, мөгаллим җырлый җырны. Ракыя апа әйтә, "О, шәп җыр." Баян алды, көен отты, әйме, аннары кайда чалгыда имеш сүзләрен дә язып алган инде, радиога килә әйтә, "Менә шундый җыр бар. Халык җырлый." Ну анда Мөхәррир әйтә, "Ну, шәп җыр, әйдәгез кемгә бирик? Әйдәгез менә Зифа Басыйровага бирик, Зифа Басыйрова җырлый." Зифа Басыйрова җырны җырлый да инде, һәм кешегә кир тарата.
Андай хәл хәзерге вакытта юк бит инде, әйме кеше беркемдә бармый инде. Сарманда нинди яңа җырлар бар икән, кеше белмәгән. Алар хәзер барысы интернетта бар. Лек менә шундый хәл булган. Һәм ну без шуңа күрә без бу җырны 40нчы елларда язылган җыр дип таныйбыз. Бәлки ул тагын да борынгырак булган, ләкин мәсәлән халыкка ул радиода 40нчы елларда яңгырый башлаган. Шул. Икенче җыр мин куя торган ул Әдрән диңгез. Таҗик үзәт сүзләре, Сарих Сайдаш музыкасы. Гадәттә менә берничә җыр бар, шундый без аны куябыз, әйтәбез, карагыз, татар музыкасы шундый да була ала. Ай былбылым мәсәлән, ул Кырым татарлары кебек җыры кебек яңгырый, Әдрән диңгез шул шундый менә Осман империясеннән алынган җыр кебек. Моны кызык әйтергә кирәк. Бу җыр ул Таҗик үзәтнең Шин мәхәббәт спектакленнән, пьесасы буенча куелган спектакленнән. Һәм аның вакыйларга башта Югославиядә барырга тиеш иде. Алай булса, бәлки без Сарих Сайдашның Балкан музыкасын ишеткән идек. Ләкин ничектер анда ул илгә Сталинның ачуы чыга һәм аның вакыйгалары Албаниягә күчерелә. Димәк, бу пьесаның вакыйгалары Албаниядә бара һәм бу җырлар албанча яңгырга тиеш. Имеш, менә Сәйдәш барган Казан университетының тугай торагына һәм анда шулай яшәүче албан студентларының музыкасын тыңлаган да, һәм аның нигезендә шундый көнчыгыш Европасы музыкасын тудырган. Менә мин беләсе килә башка җырлар ничек яңгырый икән анда. Дрәнгиз яңгырый менә болай. Келесі слайдқа көшейік. 1950 елларға. Тек бұл қайсы орын мен өзімді танымай дұрыс екен. Несі екен бұл? Улица Кирова. Сіз қақлыдыр енді, оқырға керек. 1950 еллар. Мұнда несі, біріншіден опера театрының қазіргі бинасы түзілі. Хам бұл тұра, ол вақытта опера театрында һәр ел сайын яңа опера қойған әрі татар тілінде. Қазір вақытта бик сирек хәл ул. Чөнки ул татар театры опера булган. Ул вакытта шулай әйтергә кирәк, опера театрында эшләүче кешеләр әлбәттә менә шулар эстрада җырларын башкарган һәм ул вакытта да менә бик күп шундый санлы халык җырлары популяр була. Шуның берсе Умырзая җыры. Мин шундый чыганлыклардан шундый димәк мәгълүмат таптым. Менә Умырзая җыры 50нче елларда популяр булган җыр. Һәм икенче мөһим вакыйга 59нчы елда телевизион үзәк эшли башлый. Ягъни кеше шәһәр җырчыны ишетеп, ишетми генә аларны күрә ниһаять. Сез беләсез инде кай вакытта чөнки күзләр алдынрак урнашкан кеше башта кыяфәтне ярата, аннары гына музыкасына кушыла. Халыкта кешене, теге җырчыны син ишетмичә ярата башлыйсыз. Хәтта менчик үзе вакытлы киенә ул, шуңа күрә. Шундай зур тәэсир башлана. Димәк, инде тулысынча менә шул татар эстрадасының теге бөтен кануны җыела инде. Тавышлары да бар, кыяфәте дә бар инде. Һәм анда берничә җыр,
Бірінші жыр ол Гүлжамал жыры. Біз сайтына жиғанда, ялғышмасам 15 эксперттан алдық исемлік, хаманда 8-інде Гүлжамал болған еді. Вот нешектір шолай. Башқа жыр түгіл, сіз өзіге айта аласың, бар бет башқа, бек мұхим жырлар. Қояқта ол жырлар тұрында сәйтірге де білмейсің, қойырға болады бетінде. Мен білмеген, бірлеген жырын қойатты қарға. Ну, то есть, ол шәп жыр, лекен мен хатта білім татар жырымысың, шынки бар ол мұртарда жыр, әмеже. Әмеже, фандамтима әмеже. Вот мәғлумат yok, білсем, анар нешектір қойадыр болар ол. Демек, оны Әлфия Авзалова жырлы енді, Әлфия Авзалованың версиясын қоямын қазір. Институтта, Ибрахим институтта эшләүче инде Махмуд Нигъматҗанов, ул шул күп көч биргән инде бу халык җырларын җыюында. Аның фикеренчә, бу җырга 100 ел, ләкин бу авыл җыры түгел, бу шәһәр җыры. Нигә? Чөнки анда теге шәмнәр турында сүз бара инде, нидә авылда шәмнәр булсын димеш. Демәк, бу кайдыр шәһәрдә язылган җыр, бик түге авыр җан сөйгәннәр булмавы, анда миңа шундый сүзләр гүренде, нигәшетер үзгә төшә инде. Әмма билгеле ки инде Әлфия Авзалованың теге китабы бар инде, үзем турында дип атала алмыймы? Аны укый башласаң, анда моны шок катасың, совет заманында шундай артист булган. Ул бик теге кию күңелле, бик ачык кеше, анда нәрсә турында сөйләмәй, бөтен ирләре турында, бөтен мәхәббәтләре турында, ничек аның ул кичкенә чакта, имеш, ул менә әнисе үлгән дә, анда ике апасын белән алдылар инде башка күршәлеме, бер туганнар әйттеләр, ике кызны без тәрбия алмыйбыз, әйдәк берсенә салкын су эчтерик, ул үлсен дип. Һәм ул турында яза ул китабында. Демәк, бик авыр тормышы булганда, һәм анда исеңдә Әлфия апа әйтә инде, менә шуңа күрә мин шулай җырлыймдыр инде, чөнки кеше ничек яшәгән, мен җырлау ул кешенең шундый диагнозы. Кеше турында белер өчен кешене җырлатырга кирәк. Һәм Әлфия Авзалова менә шулайрак җырлый. Пластинкасы менә мондай. Мен кызык татар пластинкасы өйрәнгәндә, гадәттә менә, мин бит инде көнбатыш музыкага ияләшкән кеше, анда һәрбер альбомның бар бер аерым рәсеме, Ал татарда андай шундай бер түгел. Һәр Авзалның һәрбер пластинкадан бер 15 варианты бар аның. Теге, моңламыйчанда бер тиражы чыкты инде, ул сатылып бетерде. Һәм завод икенчесен чыгара, вот нинди бар аның, кайвакта бер үк җырчы, төрле җырчыларга бер үк рәсемнәр чыганда. Вот. Шуңа әйтергә кирәк, кайвакта татар җырчыларын чыгара иде Ташкент заводы. Ташкент заводы шундай иң начар завод дип санала, аның теге менә винил материалы бер тузан чүп белән инде, шуңа күрә шул кыштырдавы аның бик каты. Вакытта теге, бәлки сез кайдыр базарларда сайлаганда мондый пластинканы карагыз инде, кайсылары сайларга дип. Икенче җырны куям мин хәзер. Менә бу 100 җырны җыйганда мин бөтен җырларны җыйдым инде, анда бер 95-не җыйдым тиз вакытта.
Анар 5 җырны бер атна буе йөрдем инде. Кайсын кайтырга, кертергә. Һәм төнлә утыра идем, мен әйтәм, нәрсә миңа җитми икән, нинди җыр менә тулысынча булсын дип инде. Мин куярга буладым Хыяллар җырым, ул композициясын. Аның авторы Алмаз Мунасыпов. Алмаз Мунасыпов дус булган инде Олег Лунстрем белән. Һәм Лунстремның оркестрының беренче язмалары ул татар җырларының менә шул версиялары. Аны язган данлыклы татар композитор Александр Ключарев. Оның фамилиясы рус булса да, ул татарлыгының бик күп булган. Урыслар арасында ин татар композитор инде ул. Менә шундый Хыяллар исемле композиция бар аның. Олег Лунстремның оркестры беренче алып килгәндә, мин аңа сорау бирдем, менә сезнең шундый вакыйга булган инде, биографиядә сез шул җырларны кай башкарасызмы? Алар ничектер шулай, ну, типа, это наш пройденный этап, это был компромисс дип әйттеләр инде. Ну, кирәк иде шундый җырлар башкарырга, ну, күренә инде, кайвакытта татар җырын шулай карыйлар бит инде. Менә без аларны куябыз да, аннары менә оркестр өстибез дә, ул яхшыра имеш бу җыр. Элек ничектер ул начаррак булгандыр инде. Ләкин бу җыр шундый сәер, яңгырый, минем хатын фикеренчә, аны Джеймс Бонд фильмнарына кертергә булыр иде. Елларга күчик, кирәсе слайд. Так, бу нәрсә бу? Бу хәзерге вакытта Камал театры урнашкан урын инде, яме бу электростанция. Ну, мен görüşüm әйтәм, Камал театрында шундый энергетик урын, яме чөнки ул ана урында электростанция була. 60-нчы еллар нәрсә белән билгеле инде, 60-нчы елларда Беренчедән менә БКЗның инде консерваторияның зур концертлар залының бинасы төзелә. Ул вакытта теге хәзерге бина түгел, русча әйткәндә стекляшка булган име. 67-нче елда төзелә һәм ул вакытта менә концертлар ул урында башлана. Тагын бер әйбер, ул вакытта менә Казанда бөтен Союзда кебек инде беренче вокаль-инструменталь ансамбльләр барырга килә. Шуңа әйтергә кирәк, ну миңа бәйсез музыканга кебек инде кызык иде, бар иде Казанда татарча җырлаучы рок-музыкантлар, яисә белмим анда. Казанларында басылмаган шагыйрьләр булмаган инде, булган инде татарча диссидентлык һәм башка әйберләр, ул тапмадым инде эзләрне. Менә чиктер менә кеше әгәр дә яза икән нәрсәдер, аны шул вакытта ала үзенә филармония яисә башка оешмалар һәм чиктер менә шомарталар да чыгаралар, әйме. Ничектер менә теге бу системадан ары яшәгән төркемнәр юк. Шуңа күрә менә рок-музыканы уйнаучы музыкантлар татарча юктыр. Миңа нигә уйлыйм шундай әйбер булган тагын, бик әйбер бар. Мәсәлән, бар безнең татар яшьләренең уллары, кызлары, әйме хәзер вакытта алар күпчелек рәвештә татарча сөйләшмиләр. Миңа фамилия әйтмим инде чөнки теге Чөнки кайберләр минем өчен дуслар хәтта, ләкин менә шундай әйбер, әйме кеше Әйтисянның Тукай премиясе лауреаты, фәлән, ләкин улы татарча сөйләшми. Аңлый әлбәттә, чөнки 60-70-нче елларда хәзерге вакытта кебек татар мәктәпләрендә, ихтимал Татарстан мәктәпләрендә татар теле факультатив булган. Әйме, димәк, кешеләр аны соңгы дәрестә, алтын суббота, шимбә көнне инде өйрәнгәннәр. Урамда Казанда татар теле бик күп түгел, мәктәптә русча күп түгел, өйдә генә син сөйләшәсең, ничек килеп чыгар, әйме, кемнән теге зәвыгы зур, бар таланты бар, ул беренче телдә сөйләшә, кемдер мәсәлән, авырсынып татарча сөйләшә. Димәк,
тілің татарша болмаға сенде кешіксе сенде татарша жырламайсың да дегендер заманча музыка. Гариша сен өзің теге татар теге түрлі Авропа стилін яратсаң да. Ләкин шуны әйтергә кирәк, вокал инструмент ансамбльләр бездә булган. Куман шундый заманча көйләр вакытта кергән. Татарларга һәм миңа бик ошый мондай җыр, аның исеме димәк күпме күзләр күндеп унытылган. Аның җырлаучы кызлар, егетләр ул Саз ансамбле. Саз ансамблен пластинкаларын мин күргәнем юк. Аның җитәкчесе инде Баян Шәрифкат Гомәров. Ул анда бөтен теге вазифаларны үти. Бик кызык яңгырый өчен ки менә кызлар җырлый, Баян яңгырый, нәтиҗәдә инде бер шундый бер шәп төркем кебек. Бу ансамбль аңлавымча Тасма җитештерү берләшмәсе клубында каршында оештырылган иде һәм аның составында беренче адымнарын Венера Ганиева башланган. И тагын бер җыр Илһам Шакиров башлавында ул җиз кыңгырау моңнары. Аның сүзләрен бераз Камат Набаев язган. Шуңа күрә ул бераз татар җыры дип санала да, башкорт дип җыры дип санала. Без монда татарлар булгач, без татар дип саныйк. Ләкин бернди янда теге каршылыкны дөресенкендә монда юк. Бер җыр берничә халыкка да җитә ала, ул шәп җыр булса. Урап паралары күмә кышның юллары. Чамчын итә җил тудыгы җил кыңгырау моңнары. Җил кыңгырау көмеш моңнар, уйлата синең какта. Синең кактагы уйларым яшьлеккә алып кайта. Уйлата Урап паралары күмә кышның юлларын. Чамчын итә җил тудыгы җил кыңгырау моңнарын. Җил кыңгырау моңнарына да үткәннең тавышлары. Күрәшүләр кавышулар кайры узашлары. Үткәннең Бәлким сезгә ишетелмиме, ләкин анда мәсәлән бас бик шундый заманча рәвештә уйный. Бу ансамбль ул Вадим Усманов җитәкчелегендәге ансамбль. Вадим Усманов гомумән әлбәттә ул дөньяда ул вакытта нинди популяр музыка булганын турында белгән. Анда шундый безгә генә халыкта аңлашыла торган цитаталар кертә ул. Минем яшьтәге музыкантлар бик кызык, анда Beatles төркеменнән цитаталар кертелә һәм башкалары. Һәм шунда монда бик кызык инде менә җиз кыңгырау моңнары, димәк монда шундай ритм. Отлар шау булаймы? Монда шундай бас уйный. Кызык теге гуляющий бас дип аталган инде джазларда. Һәм чыкты бик заманча яңгырый. Әйтергә кирәк, кайвакыт Илһам Шакировның ул вакытта язылган җырларында бар шундай контраст. Илһам абый үзенчә анда моңлана.
ул бит халык җырчысы инде. Анда музыкантлар такой. Анда самый кызыгы халыкта инструменталь күзекләрен куйырга, анда ача аңлашылмый кайсы илдә яздырылган. Мин шундый теләк бар инде берне җыярга да. Анда кеше әйтә, вот ниһаять илһам туктады, хәзер без бәрәбез үзебез яраткан музыканы. Хамлар инде импровизациягә китә анда. Һәм хабы кире кайта, туктагыз, сектор бит татар җыры дип әйтәм. Контракт бар, анда бар, самим билге әйбер инде ул синең хакта җыры. Анда бик кызык әйберләр. Без 70нче елларга күчәбез. Әйдә киләсе слайдны куйыйк. Так, бу инде филармония. Бу Павлюхин урамы. 70нче елларда минем безнең сайтта анда ялгышмасам 17 җыр. Гомумән 70нче ел ул Татарстан алтын чоры. Бәлки чөнки анда вакытта күп пластинка яздырылган, радио инде бик каты эшләгән, гомумән вакытта язмалар бик күп саклангандыр инде, ләкин менә син карыйсың кайсы вакытта җыр яздырылган, яисә кайсы вакытта ул популяр булган, менә ул 70нче елга карый. Һәм мин алардан чыгара идем җырны, кире кайтара идем. Ничек тә менә кыйммәте булмады ул саннарны. Шуңа күрә 70нче елда безнең 4 җыр яңгырыячак. Һәм беренчесе ул хәтта җыр түгел, ул мөнәҗәт, бик мөһим әйбер. Шамил Шәрифуллин исемле композитор, ул Казаннан түгел, ул Төркменстаннан, ялгышмасам, әйме. Демәк, ул татар музыкасыннан түгел, гомумән шәрык музыкасы белән таныш булган. Һәм ул менә мөнәҗәтләр нигезендә инде, дини җырлар нигезендә шундый вокаль концерт ясаган, алып килгән аны Җихановка. Җиханов аңлавымча истәге буенча барган проекторга әйтә, карагыз, менә бу егет татар музыкасын яңа иш инде баскычына менде, яисә анда яңа битен ачты диме. Ләкин бәлки Шамил исемен үзгәртәсен. Нинди 70нче елда мөнәҗәтләр. Менә шу воинствующий атеизм битен юк, мин үзгәртмим, егет сиңа авыр булачактыр диме. Ләкин аннары инде еллар узгач, күп еллар узгач, ул өчен Тукай премиясын алган. Тукай премиясын алу әлбәттә хәзер вакытта зур дәрәҗә түгелдер инде. Ләкин менә 70нче елда мөнәҗәтләр циклы булу мөһим әйбер. Мин куям узган елны Таминдаров исемендәге Таминдаров җитәкләгән хор, ул берничә шундый җырлар җиндәге ясады. Һәм аның арасында менә була бер көн дигән бар әсәрләре. Керек татар музыкасының бер проблемасы бар бөтенләй интернетта легал рәвештә юк. Кемнең кулы җитте, яисә кемнең теге кылыгы җитте, менә сен без рай белән кичә күрсәткән. Сара Садыкованың туганнары, алар аның 180 җырын чыгаралар интернетка. Сара Садык сайты бар икән. sarasadiq.su. Фәйзиләрнең бар шундый сайтлары. Минемчә анда оныклар эшләгәндер инде, кеше әйтә бит, алар безнең теге туганнарыбыз, нәрбез безнең гырыфатларны сакламыйлар борынгыдан. Юк, алар саклар, алар интернетка чыгаралар аны. Шундый рәвештә. Шуңа күрә мәсәлән карап тыңлап була. Менә Таминдаров яздырылган
пластинканы бүтін жерде тыңлап бола. Радиода ғана түгел енді әлбетте. Тағын бір жерін мен қоям, ол Урман қызы вокально-инструментальный ансамбль Сәйер башқаруында. Мен аны бір тапқа әнеге қойғаш, әне айткенде, ой, улым, бұл бит менің яратқан ансамблем еді. Мен айтам, әне сенің яратқан ансамбль Сәйер болғаш, неге сен менің ғұмыр бойы Айдар Галимовны қойып отырдың? Неге Сәйерні қоймадың сен бір қашанда? Неге бұл істеріне сен 30 ел бойы сақладың, деймі? То есть неге мен сеңа яшілік музыкасын кері қайтарам? Шоң айтырға керек, Сәйернің пластинкада жазылған, по-моему, бір жыл жері ғана бар. Радиофондта ол оның бір 15 жері бағы енді, олаға шекер бар біздің тәртіплі кішілер, ол фондтан алғанлар ол жерларын, алар ВКонтактеда бар барысы да, көпшілігі енді. Сәйердің әсі қызығы бар енді, Сәйер ол заманша ансамбль, ол заманша жырлый, хәтті міне елеккеш болған жырларыны, нешіктір ол заманлаштыра. Бұл уақытлар ұзғаштыр енді, қазір бір диссонанс яңғырама, нешіктір елеші. Çünkü Урман қызы, ол 32-ші елда жазылған жыр. Қадет Ақташ 31-ші елда өлген, һәм менә Жәдет Фәзиға айттылар, менә 32-ші елда менә искә алу кичәсе болашақ 3 жыр керек. Язар бізге тиз генә 3 жырны. Ол язды Урман қызын, ол язды Син душманым минем. Мен аңламыйм кім аны жырлайшақ, Син душманым минем. Сәхнәдән шығады, Син душманым минем. Тағын бір тапқыр жырлар аңлаш. Һәм байрақ теге біз романсы. Демек, алар таралып кетмәгән, ә менә Урман қызын ничектер ул терген, һәм аның мындай версиясы бар. Так. Şayan gözlerime bulay bağlar. Niye senin şayan gözlerime bulay bağlar. Nindi kışlar süre, nindi kışlar, kırpı kışlarından Nindi kışlar süre, nindi kışlar, kırpı kışlarından ağlar. Bu büyük uzun jır. Biz аны сетлерде қойғанда енді, пластинкаға біз аны қатты тезлетеміз 45-ке. Ошондой теге, аны мен вообще дискотекаға қояр да, кім кіші парлап бейдер енді, мұндай жырға. Тағын бір жыр, 70-лерден соң тағын 2 жыр менде. Бірісін аны Илхам Шакиров, ол Кетме Сандуғаш. Мен айтқаннар еді, имаш шындай бар еді легенда, Кетме Сандуғашны yazғаннар еді Шакиров Мәскәуге кетерге тиеш еді, имаш аймақам айтырған, міне Сандуғаш кетме Мәскәуге қойт қозанда. Лекен айтырға керек, Кетме Сандуғаш ол искерек жыр, аны Рүстем Яхин yazған, Гүлшат Зайнашев сөздері. Айтырға керек, міне экспертларының естімдіктерінде Яхин жырлары бик көп. Мен бірнешесін кірттім, бұларға баланс бұларға тешіптен, 20 Яхин жыры болсан да, Яхин көбірек романслар жазған еді, әгерді біздің 100 татар жыры арасында 20 романс болса, болас перекос болашақ еді. Бұл пианиноға түгіл, міне оркестраға еріп жырланған жыр. Бұл жырланы көпінде тыңлағаш, чектір сеналарыны бұлай. Тынышқан қалбу етесін, лекен мені Кетме Сандуғашны мен қойдым. Сойлап отырғанда енді көмешікті жылай башладым. Хәтті қазір мен көбірек жылы едім тыңлағанда қазір нешіктірдігі көңіл шындай болғандар енді қазір. Лекен мені Кетме Сандуғашны бек қызықтыңларға. Бұл анын аңлауымша аудио версиясы түгіл, а видеодан алынған варианты. Он видеосы бар интернетта. Ол шылайрақ ол яңғырай. Sandu
etmesen bulaş, Onatların salır, Tuğan girine kalır, Bizi de tuğa düşsün, Şılıp suların Sanduğaş, sanduğaş, silkitersin bir kol, dostlarına yırvarsın, Сен кетесің, мен қаламаймын. Там 70 жылдар соңғы жер, ол Қозан кешлері, Хасан Туфан сөздері, Сара Садыкова күйі. Білем, Камал театрында барама қазір ол спектакль, ұзғала болады оғыла, қамыл башлана ол жердан, әйім алашындай аны. Теге поезда барған кішілер кәбеген, дейме? Біз аңлабыз, сол поезда кішілер, алар стройкаға бармайлар бамны тезерге, алар баралар Сибирге, түрмеде отырға. Шоң көре бұл Хасан Туфанның шығыры нәрсе турында екен, біз бір 2 айлық бұл жерінің текстін Йылдыз Мөлнір білен анализға салымдық енді оларғыштарға тәштік неге бұл жер популяр болған, әйме? Чүнки ол шындай массовый жер. Қойдыр міне кіші барар енді, Қозаннан кетелер, лекен міне Қозанға қойтырға өлер енді, әйме? Қам міне қайтырда қалыр бұл Қозан кешілері. Бұл жеріне енді башқары Нәжия Теркулова, бұл филармонияда эшләгән иде, Москонцертка киткән иде. Һәм шулай ук бу җыр яңгырый иде проза сәнбәтеннән Рабит Батулла язган 3 елга чыктык спектаклендә. Шундый теге ул вакытта популяр булган җырдан мисалы, менә шулайрак яңгырый ул. Hileli beline gilası jile, yollarga çiçekler siveli, ağ bulup saf olup iste kalsın, Kazanның kaderli kişileri. Ağ bulup saf olup iste kalsın, Kazanның kaderli kişileri. Tuğan il şakırgan yollarga, gider biz dağlarda bizmandan. Uzatып kalırsın bizle Kazan, alasın ışırgan kızıman. 80-нче елларга көчик. 80-нче еллар слайды. Келесі слайд. Так, бұл аңлашыла енді бұл оңда ол Камал театры, солда Татфак. Шундай болған ойлық. Ну, қазір де шундый рақтыр енді. Ярар, ұшыру. 80-нче еллар. 80-нче еллар нәрсе қызық бола. Мен татарлар синтезаторлар өзіне ашалар енді. Мене синтезаторлар кірді. Нихаят. Ямахалар, һәм башқалар, һәм қазір аланы сүгелер әлбәтте. Шуңа атарға керек, элек татар пластинкасыз алсаңыз, ну, тересен енді. Әйме, ғадаттен шығанда мене бар шундай бик Казанский сувенир деп аталау. Сатылайды көбейтіп. Бірінші ағында аның көбірек татар халық жырлары хамалар баянға қосылып яздырылған. Яғни жыршы жырлый, баян ойнай. Екінші ағында анда оркестр яйсы ансамбль ойнай һәм шулай жыршы жырлый. Яғни юк андай әйбер қойжан баян да ойнай, оркестрда бірге. Кушмайлар иде біріне. Яйсы хәтта хәзір вақытта бигадати болған әйбер бір қашанда синтезаторда ойнай һәм баянда бірге қосылып. Андай шул хәлләр булмаған элек. 80-нче елларда инде менә композиторлар шул синтезаторларда уйный башладылар, ләкин ул шундый теге чиста синтезатор музыкасы булган инде. Һәм әлбәттә 80-нче елларның ике символы, ул берсе Луиза Батыр Булгари, оның кайту пластинкасы, һәм икенче әлбәттә Резида Ахьярова. Бу җырлар дип атала инде бу. Песни. Һәм шуннан бер ике җырны куябыз без. Шундый батл оештырабыз.
алар ярата бер-берсенә каршы. Чөнки Резида Хыярованың исемлегендә бер дә Батыр Болгари җырлары булмады, Батыр Болгариның исемлегендә, мин өметләнәм, Хыяров берничә җырын кертер ул дип. Ләкин икесе бик талантлы җырчылар, Чиктәтеге, Союзның җырларына кай вакытта белмисем кем язган икән, берсе язган икән. Бик шундый. Алар әйтә инде, бу примитив, шундый гади җырлар, минем бар сонаталар, сюиталар. Ләкин, аңлашыла бит күңелгә нәрсә ята. Һәм башта без Луиза апаның бер җырын тыңлап алабыз. Сизәсең микән шуны, ак бураннар урап алса, табарсың микән юлны. Син дә шулай сагына калсаң, карама җилләренә, җыр булып килеп керерсең, наз тулы йөрәгемә. Бу җырның инде башкача Сайда Фәзрахманов, безнең киләсе атна ала берсе Луиза апаның зур тексты чыгачак. Ул башта монда сөйләде, Ильяс Гафаров белән мәңгәмә корган инде. Ул текстны алды да, яңа текстны язды. Ул ике тапкыр зурак булды, әлбәттә, инде аңлыйсыздар инде. Ләкин анда шул җырлар турында сөйләде бик күп итеп, һәм менә ул сөйләде. Бу җырның аранжировкасын яздырдылар, аннары килде Айдаровый вокал яздырырга инде. Һәм элек ничек булган, ничек җырны яздырасың, бирәсең худсоветка. Худсоветка бакта ул җырны кабул итмәй. Димәк, кеше аны ишетмәй. Нәрсә турында ул, белмим, беркемдә дан җырламый, яисә бик артык шуты сез монда хискә бирәсез. Имеш, ул вакытта Айдар Арабай җырлый бу җырны, керә радио комитетының башлыгы тыңлый бер тапкыр әйтә, иртәгә 8 мартка эфирга куябыз. Худсовет, нинди худсовет, булай да барысы да аңлашыла. Все, худсовет кирәкми. Шуңа күрә менә ул җыр Айдар Фәзрахманов бер хитына әверелә. Хәзер без инде Резида Хыяровны куябыз башка җырын. Резида Хыярова Калеп оешмасы берничә узган елны узган инде лаборатория, теге җыр лабораториясе. Һәм алар оештырган иде очрашу Резида апа белән инде ул сөйли төрле әйберләр турында, миңа кызык җырлар турында, мен әйтәм, сез ничек җырлар яза башладыгыз, нинди сез гомумән төркемнәр тыңладыгыз сез бит теге, Яхин гына башкалар белән тыңламадыгыз, сөйте, юк, мен тыңлаган идем төрле теге диско җырчыларын, анда Америка эстрадасын. Ләкин ни кызыгы, безне консерваториядә әйтләр, сез җыр язарга тиеш түгел. Сез җитди композиторлар, сез язарга тиеш. Опералар, симфониялар, сонаталар. Ләкин ул теге тәмамлагач инде 86 елдан булган, 80 еллар башында ул шул вакытта җырлар яза башлады. Чөнки җырлар ашата алар, Һәм шул җырның берсе Күзләремдә минем нурлар кеби сыман, нурсыз кала кебек җырларымда сүзләр. Әй сөеклем, синең хисең минем өчен әле һаман зәңгәр туман, синең хисең зәңгәр туман, синең хисең әле һаман
Ümitlü bilgisizlik tezrek aşıl, tezrek aşıl, tezrek özger. Ayaz gün bul tezrek yaktırıp gitsin yüreğimden şangılları, yokka gitsin bir şuları. Yokka gitsin bir şuları, bir şuları, bir şuları. Bu жырны сөздерін Ринат Харис жазған. Ринат Харистің жиынтығында шындай қызық. Анын бір яғында ақ қағаз шығары, екіншісінде жазылған зәңгәр томан. Яғни менің фикірімше енді башта бір күні уянып Ринат абай ақ қағаз жырын жазған. Шулай хит бетінде емел. Екінші күні жазған зәңгәр томанны. Бұл теге Пушкинская, Болдинская осень кебек. Вот. Ләкин сіз шул шигырны ачсагыз беренче тапкыр, ул бөтенләй теге җырга ошамаган кебек. Ул шундый Ринат Харис битендә 60-нчы елларда башлаганда шундый типа экспериментатор булган имеш, һәм шундый зәңгәр томан нидер җыр. Вот чагыштырсагыз башка җырларның текстлары белән нир билгесезлек турында, нир томан турында җырлый имеш. Шуны музыкада шундый бите аны, хәтта монда тер инструментар юк. Ну, ягъни теге пиано юк монда, синтезатор монда уйный. Һәм менә шундый теге без йолдыз белән вазык инде кеше теге менә ярата башлады да, ләкин белми инде теге нәрсә теге яктан килә аңа. Яратамы, юкмы? Шундый кисен билгесезлек тарихы дип атадык без моны. 90 елга күчик, киләсе слайд. Вот. Ну, бу аңлашыла инде. Бу кеше Салават Фатхетдинов концертына килгән. Көтә качан? Менә Яткар абый менә. Ярар. Бу 90-нчы еллар бик кызык әйбер дөрес әйткәндә. Нәрсә була 90-нчы елларда? 90-нчы елларда беренчедән баяннар килә. Ну, сәхнәгә алар кушыла синтезаторлар белән бергә, һәм бердән-бер шундый иң билгеле символ инде әлбәттә. Бу әлбәттә Салават Фатхетдинов. Салават Фатхетдиновның YouTube'та бар 92-нчы елдагы концерты, тулысынча яздырылган. Анда димәк кнопкасын баса, барабаннар уйный башлый, алар бүтән теге мөмкинлекле өйрәнмәгән нәрсәдер, видимо. Һәм алар баянга кушылып җырлыйлар инде теге менә. Нигә шулай барлыкка килгән шундый әйбер? Мин Дулат Алиевтан сораган, ул әйтә, менә гомумән шул суверенитетның билгесе, әйме? Димәк, менә без татарлар, бездә баяннар бар, һәм бездә заманча музыка бар. Без аны бергә кушабыз, менә шул суверенитетның билгесе ул. Без хәзер бик каты яратмаган вакытта теге татар рус попсасы белән баяннарны кушу. Ул вакытта барлыкка килә. Икенче әйбер, гомумән шул филармониянең авторитеты киме бара инде, һәм кешеләр хозыр расчетка күчә. Ягъни артистлар үзләре йөри башлый, үзе акча эшләп, әйме? Шулай менә Салават абый, ул бит үзенең театры эшли бит инде, әйме? Ул Башкортстанга, Казанга, Чаллылыга күчкәч, нәрсә димәк, һәрбер тәңкәне санарга кирәк. Тәңкәне санарга кирәк булгач, аппаратурасы турында кайгыртырга кирәк, әйме? Ничек музыкантларны тоташтырырга, звукорежиссер кирәк. Димәк, ничек җиңелчә аны эшләргә бар минус. Сен кабыздың, кеше торалар артта, сленгта ул мебель дип атала. Кабызылмаган инструментлары, һәм нәрсәдә уйныйлар инде. Хәтта җырчылар, анда биючеләр чыга бит инде, һәм менә кеше җырлый. Хәтта плюска җырлый, чөнки кеше төрле районнарга йөри бит инде, аппаратура вакытта бик начар, ләкин кешегә ашарга кирәк, шуңа күрә менә шул минусны кузгатып, алар ничектер вакыт табалар. Һәм әлбәттә бу тәэсир ясый. Чөнки нәрсә син музыка кертәсен, шул әйбер чыга инде, әйме? Син әгәр дә мондый дәрәҗәдә уйнасаң инде, әйме, мондый музыка булачак. Шуңа күрә 90-нчы еллардагы җырларны халыкта авыррак инде әлбәттә җыярга, син аларны күпчелеген беләсен. Мин 90-нчы елларда кичкенә булганга, минем теге сайлау мөмкинлеге булмады. Шуңа күрә Айдар Галимов фанаты. Ну, мен ачылып яратам, ләкин теге мен әйтәм, әти туктат, пожалуйста, да, то есть машинада сен яңгырый, сен кассетада. Вот, шул сыны тыңлап утырасың син. Шуңа күрә без анда берничә җырны сайладык, ләкин минем теләк иде вот ике җырны куярга. Берсе ул башкарма төркеменең пластинкасы. Бу фин татарлары, имеш. Фин татарлары безгә билгеле инде, алар күпчелеге 20-нчы гасыр башында Финляндиягә күчкәннәр, алар шундый бик шундый ябык
ұйышма, қазір де дұрыс әйткенде алар өздерінің шәхси тұрмышын көрсетуге бек яратмыйлар. Мына 69-нчы елларда аларда шундай The Sound of Чингис Хан исемле төркеме барлыкка килә. Минем дустым Денис Бәдретдин, бу елны 70 ел тулачак. Сез аны фотосын күрсәгез, сез әйтмәссез, мин ничә яшенә, 70 яшенә ярар. Вот алар инде демәк Авропа музыканы тыңлап, уйладлар безнең дә гитаралар да уйныйсы килә, безнең бабаларыбызның җырларын. Алар сөйләр иде. Безнең беренче концертларыбыз уза иде Шәй кичәләрендә. Аларның бар шундый Фредерик Инкату урамында шундый бер зур бина инде, һәм Шәй кичәсе инде. Ин алда утыра инде әлбәттә әбиләр, апалар. Шундый инде кортлары, арттарак урта яшьләр һәм артта иң яшь кешеләр. Чыга булар узын шәчле татар финнары, фин татарлары, һәм уйный башлар инде, һәм әйтәләр, беренче җырны да уйнап бетерә алмадык. Апалар әйтә башлар, туктагыз бу чирәк кагуны, җырны бозасыз дип инде, нәрсә дә булды инде. Ләкин моны аларга кирәк, алар моны дигәннәр кемдер сатыр өчен, яисә бу җырны яхшырак яшартыр өчен түгел, аларның менә яраткан музыка шундый, ләкин алар татарлар, алар татар музыкасын яраталар. Шуңа күрә алар мондый музыканы уйнадылар. Һәм алар ул вакытта 2 пластинка яздырдылар. Анар инде таркалдылар, чөнки хабының үз эшләре булган. 86 елда алар менә шул башкарма исемле коллектив төзеләр, 89 елда алар киделәр. Димәк, ул вакытта Денис абыйга менә миңа кебек 39 яшь булган. Мен беренче бер көнлек таптым видеосын, бик шәп күренә 39 яшькә. Вот, һәм менә шундый монда концерт ясаганнар иде алар, һәм аннары шул кизләү исемле пластинка яздырдылар. Мен аннан бер генә минутка җырын куям. Шуны әйтергә кирәк, без берничә элек фин татарлар белән сөйләшеп, аларның яңадан торгыздык инде бу ансамбльне, алар безнең Таткульт фестивалендә уйнадык. Вот миллионерга әйткән инде, бездә генә шундый бер була, син беренче татар төркемен күрә аласың. Англизлар андый бер буламы бит инде, вот самый беренче төркем. Монда тора беренче татар төркеме. Һәм син аны җыйдың үзең, вот син эшең шундый, бераз күңел тула шуннан. Самый кызыгы, сез аңлайсыздар, бу җырны әлбәттә Фризер Мортасин язган, буны көйнән дә сизелә, шундый Фризер абый шундый җырларны яза бит гадәттә. Бераз шундый шилентаны җырлый торган җырлар. Һәм аның сүзләрен Дина Камалетдинова язган. Самый кызыгы, Дина Камалетдинова бу җырны башта радиода ишеткән. Ягъни Фризер абыйга шул кадәр бу сүзләр ошаган, ул сорамыйча җыр чыгарган инде. Аннары гына ул район башлыгы аша Фризерны тапкан. Һәм алар судка бер-берсенә биргәннәр, юк, әлбәттә алар бергә эшли башлаганнар. Һәм тагын берничә җыр иҗат иткәннәр. Һәм минем бу 90 җырда соңгы җырым, бу инде минем English әйтелә Guilty Pleasure, ләкин миңа үземә ошый торган бер җыр. Минем сеңлемә Айгөлгә бер 8-7 яшь булганда, ул бу җырны бик яшь җырлый иде. Ничектер шуңа күрә ул безнең гаилә җыры кебек. Һәм минем әни 2015-тә аның инсульт иде, шуңа күрә ул ничектер минем концертларга бер качан да килмәде. Бәлки без, мин дә үзем бераз җырлыйм.
һәм кайбәт мен теләк инде менә минем теге туганнарым минем җырлыгымны күрсеннәр инде. Минем Айгөл барган инде берничә концертка, Питерда яшәгәндә мен күргән инде. Әти дә берничә тапкыр булган инде. Фикерен ни инде. Һәм бер тапкыр без оештырган идек Чаллыда Печән базары фестивален. Без хәтта оештырмадык, без анда килдек уйнарга гына. Ул Заид энергетик теге мәдәният сараенда яңгыр ява иде инде, анда инде Печән базары түгел иде ул. Бер нәрсәгә ошаган иде, ул бик сәер копия иде инде ул Печән базарының. Ләкин мен анда җырладым. Һәм әнигә инде төрле теге успокоительныйлар, башка феназепамнар биреп, утыртылар машинага. Ул килән ул күрә авыранага, то есть, понимаете, аның кан басымы менә булай уйный. То есть ул шатлаганда уйный, теге моңсу булганда уйный, ул шуманы шатландырырга ярамый, сонларга ярамый. Ул утыра. Мен әйтәм, әйдәгез, мен килдем, инде концерт бетте, мен әйтәм, уфыйтыгыз, можно мен бер-ике җырны җырлыйм? Әни килде, беренче тапкыр гомеремдә. Һәм, мен күп нәрсәдә җырлаган бар, ләкин менә мен һәрбер җөмләне җырлыйм, минем җырлыйсы килә. То есть мен моны түзәм, икенче җөмләне җырлыйм. Тагын катырак җырлыйсы килә. Шуңа күрә менә шундый җыр. Балсу Хисамин миләшләрем. Çağıralar bu şatırga sağış tulu yürekne. Mileşlerim, mileşlerim, siz benim sırdaşlarım. Yürekteki sağışlardan tügele göz yaşlarım. Mileşlerim, mileşlerim, siz benim sırdaşlarım. Yürekteki sağışlardan tügele göz yaşlarım. Ağır bulgan minutlarda kilem sırak kineşler. Eytegişi salışlarını nişigi basayım mileşler. Mileşlerim, mileşlerim, siz benim sırdaşlarım. Yürekteki sağışlardan tügele göz yaşlarım. Mileşlerim, mileşlerim, siz benim sırdaşlarım. Yürekteki sağışlardan tügele göz yaşlarım. Так, әйтергә кирәк берничә әйберне инде бу җырның көен Зөфәр Харединов язган, анысын бөтен кешегә белә бит инде, кем бу җырны көен язган. Чөнки анда кызыгы бар, авторлык һәм сүзләрен язган Мөдәррис Шакиров. Мөдәррис Шакировның хатыны Роза, ул Хайдар Бигишевның сеңлесе. Мантыйкый монда. Һәм ул Шакиров үзен аңламыйча ул гомер буе шофер булган иде һәм ничектер ул шигырен сеңлесенә багышланган. Аннары Роза апа ул Ташкентта яшәгән һәм абыйсына белән хат язган инде. Һәм Бигишев бу шигырьне ишеткәч инде ул бирде Зөфәр Харединовка. Харединов вакытта опера театрында эшләгән. Һәм анда ул вакытта менә миләшләрем язды һәм тагын Алсу гөлем дигән җырны язган инде. Һәм бу Алсу Хисамин танылган җыры инде әлбәттә. 90 елларда әйтәмчә бик кавыкта авыр җырлар сайларга, чөнки анда күп шундый аранжировкалары теге җырга каршы кебек чыга башлый, әйме? Мәсәлән, сез башта мен Талкытар халык җырын тыңлыйсыз, беренче вариантын. Аннары сез куясыз заманча версиясы, анда димәк барабаннар, алар бөтен вокал линиясын тартар үзенә, анда башкача кеше җырлый башлый, дәртләнеп җырлый башлый бит инде, моңланмыйча. Анда дәрт күбрәк өстенә. Шуңа күрә нигә мин гомумән бу сайтны ясадым? Беренчедән үзем аңлар өчен нәрсә мин татар музыка нәрсә икән ул. Миңа зур ачышлар булган иде. Нәрсә миңа охшады? Татар музыка күп төрле, димәк һәр кеше үзенә яраткан җырлар сайлый ала. Кем тели татар халык җырларын баянда кушылып.
бар, хәтта кемдер менә кыл кубызларга, дамбраларга язылган җырларны тыңлый ала, мөнәҗәтләрне, бәйетләрне, кемдер мәсәлән 70 елларда язылган оркестрларны тыңлый ала, кемдер хәзерге вакытта ремиксларны тыңлый ала инде, һәм кемдер үз дәрәҗәле җырларны бик каты ошата, анда да кайвакытта бик матур үрнәкләре бар. Ләкин шуны әйтергә кирәк, кешенең мөмкинлеге булырга тиеш. Мәсәлән, менә бу җырларны сез YouTube'та кертсәгез, кабер җырларын, аның вариантлары юк, аның иң соңгысы гына бар. Кеше мәсәлән уйлый анда, белмим инде. Кайту җыры Хайдар Бигишевнең аның менә соңгы версиясе бар. Хайдар Бигишев җырлаган версиясында юк. Ягъни аны Бигишевнең туганнары да, мин дә, башка кешеләр дә кертмәгән нигәдер. Яки кеше аңларга тиеш. Җыр менә элек була яңгыраган. Мәсәлән, дисә ул мондый булган. Син үзең сайлый аласың, син ашаган җырны. Ягъни татар җыры ул бер генә бер төрле җыр булырга тиеш түгел. Хәтта менә озын көй дә ул төрлечә җырлана. Чөнки гомумән җыр нәрсә ул? Җыр ул сине турында сөйләүче бер әйбер. Син җырны җырлыйсың, ничек син җырлыйсың? Ул тик начар җырлыйсыңмы, яхшы җырлыйсың түгел, сүзендә сүз түгел, гомумән син аны ничек тапшырасың кешегә. Һәм менә бу җырлар аша мин куандым инде, чынлап татар җыры бик төрле җыр ул. Һәм мин өметләнәм, 21 гасырда да бу төрлелек сакланыр. Һәм тагын да күбәер. Чөнки минемчә күп төрлелек аша берничек тә татар җыры җимерелә алмый, киресенчә ул бай гына. Нәрсә әйтәсез? Милләт чыккан дипме? Мин сезне просто ишетәм тоже. Ну, просто без кайвакытта тарихка күз салганда, менә без күрәбез, ничек элек булган, нинди үзгәрешләр без кичердек, нигә без шулай сакланып калдык, нигә без үзгәрдек, нигә без үстек. Димәк, авыр заманалар булгандыр инде. Хәзер тагын да авыр заманалар, ләкин җыр бит ул гади генә әйбер түгел, җыр ул шундый элекке вакытның чыгаталар дип. Ничек атарганы? Ну, бер тартма кебек, син 30-нчы елларда язылган җырны тыңлыйсың да шул вакытка күчәсең кебек. Вакыт машинасы кебек ул. Син алек шулай кеше яшәгән икән. Авыр булгандыр аларга, яисә бик яхшы булгандыр инде, начар яшәмәгәннәрдер. Авырлыклар очратканнар, ләкин менә бирешмәгәннәр дип яшәгәннәр. Ну, шуңа күрә минемчә мин нәрсә куандырды инде, миңа төрле кеше бу сәттән яздырды, бик төрле кешеләр. Кайвакытта кеше ностальгия бирелә бит инде, без бу җырларны элек тыңлаган идек, нинди матур тавышлар, хәзер андый җырлар язмыйлар әлбәттә инде, битте, тамам битте. Мәсәлән, әгәр дә син укысаң 50-нче еллардагы матбугатны анда әйтәләр, менә Рәшит Вахаповтан яңа җырчылар булмаячак. Рәшит Вахапов иң бөек җырчыбыз, сөббетте татар җыры. Аннары килә Һәм Шакиров, һәм дәвам ителә, аннары Бигишевлар килә, һәм башкалар. Шуңа күрә өмет белән яшик. Сорауларыгыз булса, бирегез. Булмаса, әйдәгез кин таралыйк. Киргене. Мен таралу өчен бер җыр бар. Ул Равил Харисовның Жигули җыры. Чөнки мен бик каты яратам. Вот. Рәхмәт сезгә. Булды, рәхмәт сезгә. Яңгыр яусын, җирне буран бассын, исем җиләр атсын гөрләвек. Бозлар булып катсын, күлләр таман төшсен юл өстенә, балар миңа бар да чүп кенә. Мин бар